Хайырлы кеш, НТР каналда яңалыклар тапшыруы, студияда Гүлия Нигматуллина, бүгінгі шығарылышының төп темалары. Утыжиденче лицейның зыян күргән хезмәткәренә ярдәм күрсәтеләчәк һәм мәктәпләрдә куркынычсызлык чаралары көчәйтеләчәк. 2026 елда электр энергиясына тарифлар Татарстан халкы нәрсә белергә тиеш? Яңа төр гаскәрләргә контракт буенча хезмәт итүчеләрне җыялар. Анда авиацион һәм техник белемнәре булган ирләр беренче чиратта алыначак. Урыны белән -33 градуска кадәр атна башында зәмхәрир салкын көннәр сакланачак. Бердәмлектә көч Түбән Камада 15нче тапкыр гаилә спартакиадасы узды. Быел Түбән Камадан алгысызлыкка беренче гуманитар ярдәм узатылды. Шәһәр һәм район халкы тырышлыгы белән 45 тоннага якын кирәкле әйберләр җыелды. Булар 4 УАЗ машинасы, 2 җиңел автомобиль, төзелеш материаллары, шәхси посылкалар, тәгәрмәчләр һәм электр җиһазлары. Планда мондый ярдәмне ай сайын оештыру ди волонтерлар. Тулырак алдагы материалда. Шәхси посылкалар, маскировка шелтәрләре, төзелеш материаллары, барлык кирәк яракларны бер-бер артлы фурга төйләр. Әйберләр күп, монда бер генә сәгать вакыт җитмәс. Бу агымдагы елда фронтка җибәрелә торган гуманитар ярдәмнең беренче партиясе. Волонтерлар даими рәвештә егетләр белән элемтәдә торып, аларга кирәк булган ярдәмне туплау эше белән шөгыльләнәләр. Изге эш, әлбәттә, шәһәр һәм район халкының актив катнашуында башкарыла. Бу юлы махсус хәрби операция зонасына 45 тоннага якын гуманитар йөк җибәрелә. Исемлектә 4 УАЗ машинасы һәм 2 җиңел автомобиль дә бар. Очень серьезно бизнес помогает. Бизнесның ярдәме бик зур, эре предприятиеләрдән алып кече һәм урта бизнес вәкилләре дә булыша. Шулай ук волонтерлар тарафыннан да зур эш башкарыла. Волонтерлык үзәкләре, шәһәр һәм район халкы, ветераннар барысы да егетләребез өчен тырыша. Фронтка шундый җылы мөнәсәбәттә булулары һәм ярдәм итүләре өчен Түбән Камаларга зур рәхмәт. Мин сезнең белән нык горурланам, дип белдерде Радмир Биләев. Түбән Кама мэры зур активлык күрсәткән волонтерларны да хөрмәтләде. Аларга СВОга булышкан өчен һәм фронтка ярдәм иткән өчен дигән мактаулы таныклык тапшырдылар. Медалью за помощь фронта награждается Орлова Лариса Алексеевна. Поздравляем. Альбина Вәлиева, Светлана Шумкова, Илья Челноков, НТР яңалыклары. Мәктәп укучысы һөҗүменнән зыян күргән 37нче лицей җыештыручысына ярты миллион сум күләмендә акча түләнәчәк. Бу хакта Эшлекле Дүшәмбе киңәшмәсендә Түбән Кама мэры хәбәр итте. Хәзер хатын-кызның хәле тотрыклы, тормышына куркыныч янамы, диде Радмир Биләев. 37нче лицейда булган гадәттән тыш хәлдән соң шәһәрдә балиг булмаганнар белән эшләү һәм аларның хокукларын яклау буенча комиссия утырышларын уздырдылар һәм республика дәрәҗәсендә хисап тоттылар. Хәзер Түбән Камада хокук бузулар профилактикалау системасын бәйләүче белгечләр эшли. Әзерлекләү фактлары расланган очракта гомумшәһәр антибуллинг программасы эшләнәчәк. Шулай ук әйдәп баручы белгечләрне җәлеп итеп, психологик программаны эшләтеп җибәрү планлаштырыла. Пилот мәйданчыгы 37нче лицей булачак. 2026 елның 1 гыйнварыннан Түбән Камада куллану күләменә бәйле дифференциаль электр энергиясе тарифлары гамәлгә керде. Бу хакта Төзелеш, коммуналь хуҗалык һәм төзекләндерү департаменты директоры Денис Баландин Эшлекле Дүшәмбе киңәшмәсендә хәбәр итте. Баландин сүзләренчә, халыкның 99,9% ай сайын сәгатенә 3900 киловатт азрак куллана. Шуңа күрә яңа тарифлар аларга кагылмаячак. Кулланучыларның якынча
0,1%, 115 шәхси счет, икенче һәм өченче диапазоннарга эләгәчәк. Анда түләүнең артуы 2%-тан 50%-ка кадәр тәшкил итәчәк. Кулланучыларның эш диапазоны билгеләнә. Беренчесе айына 3900 киловатт сәгатенә кадәр. Монда газ плитәләре булган йортларда яшәүче шәһәр халкы керә. Электр энергиясе өчен тарифлар 2026 елның 1 гыйнварыннан 5 сум 82 тиен. Икенче диапазон айына сәгатенә 3900-дән 6000 киловаттка кадәр. Өченче диапазон айына 6000 киловаттан югарырак. Шунысы мөһим, электр ярдәмендә җылытыла торган йортлар өчен исәп-хисапның махсус тәртибе бар. Җылылык сезонында иң чик күрсәткечләргә объектив рәвештә югары куллануны исәпкә алу өчен 1,8 коэффициенты кулланыла. Халыктан күрсәткечләрне вакытында тапшыру һәм кирәк булганда Татэнергосбытта документларны яңарту таләп ителә. Яңа тарифлар белән квитанциялар февраль айында киләчәк. Татарстанда пилотсыз системалар гаскәрләренә контракт төзегән хәрбиләрне башка бүлекчәләргә күчермәячәкләр. 2025 елның ахырында оештырылган әлеге яңа гаскәр түре пилотсыз аппаратларның барлык төрләре белән идарә итәчәк. Әлеге тәкъдим белән кызыксынучылар өчен республикада 117 номерлы кайнар линия эшли. 4-нче төймәгә басырга кирәк. Контрактның минималь вакыты 1 ел, ул автоматик рәвештә озайтылмый һәм хәрбиләр башка гаскәрләргә күчерелми. Өйрәнүләр күрше төбәкләрдә уздырылачак һәм кимендә 2 ай дәвам итәчәк. Компьютер уеннары белән мавыгучы кандидатларга өстенлек биреләчәк. Татарстанда контракт төзегән хәрбиләргә 2,9 миллион сум күләмендә акча түләнәчәк. 2,5 миллион Татарстан Республикасы бюджетыннан, 400 меңе министрлыктан. Шулай ук төбәктә махсус хәрби операциядә катнашучылар һәм аларның гаиләләренә 3 меңгә якын ярдәм чарасы күрсәтелә. 30 градуслы суыклар турында кисәтәләр. Татарстанда атна башында зәмхәрир салкын көннәр сакланачак. Синоптиклар фаразлавынча, бүген төнлә һава температурасы -29 урыны белән -33 градуска кадәр төшәчәк. 27 гыйнварда -18 градус салкын, бераз кар һәм буран көтелә. Урыны белән җил секундына 14 метр тизлеккә кадәр җитәргә мөмкин. Чәршәмбе 18 гыйнварда һава температурасы нормага әйләнеп кайта һәм -7дән 12 градуска кадәр тәшкил итәчәк. Әмма кар, урыны белән буран һәм җилнең көчәюе секундына 15-18 метр тизлеккә кадәр сакланачак. Республикада аномаль салкын һава торышы аркасында шторм кисәтү гамәлдә. Һава температурасы нормадан 9-14 градуска түбән. Сөйләр яңалыкларыгыз, уртаклашыр хәбәрләрегез булса, шалтыратыгыз, языгыз килегез. Безнең номер 8917 90 73 077. 2026 ел Түбән Камада беренче төзүчеләр елы дип игълан ителде. Бу шәһәребезгә нигез салучылар, аның бай тарихын мәңгелеккә язып калдыручыларга рәхмәт әйтү һәм хөрмәт күрсәтү билгесе. Быел туган ягыбызга 60 ел истәлекле дата уңайыннан Халыклар дуслыгы йортында мөхтәрәм ветераннар катнашында зур бәйрәм концерты узды. Толир тәнкә һәм россияночка коллективлары, моңлы җырлары һәм дәртле биюләре аша тамашачыларны үткәннәргә алып кайтты. Төрле якларда туып үссәләр дә Түбән Кама аларның чын туган йортына үрле. 60-70 елларда шушы җиргә килгән егет-кызлар күз алдында шәһәр төзелә, үсә, яшәрә. Толир тәнкә ансамбленә үзешчән ветераннар йөри. Артистларның һәр чыгышы яшел калага мәдхия. Коллектив 27 ел элек оешкан, аның җитәкчесе Флюр Гайнымөхәммәтов. Төркемдә 30-га якын кеше. Иң яшь катнашучыга 60 яшь булса, иң өлкәнне 85. Артистлар әйтүенчә, иҗат көч бирә һәм шуңадыр алар үзләрен бәхетле итеп хис итәләр. Тамыр җәйдең йөрәгемдә синнән көч илһам алам. Җыр булып яшисең җанда, гүзәлем Түбән Кама.
Бәйрәм концерты шәһәрнең юбилейы уңайнан оештырыла. Быел Түбән Камага 60 ел. Тамашачылар алдында Толир тәнке ансамбле генә түгел, Россияночка коллективы да чыгыш ясый. Артистлар моңлы җырлары һәм дәртле биюләре аша һәркемне үткәннәргә алып кайткандай була. Альбина Валиева, Светлана Шумкова, Илья Челноков, НТР яңалыклары. Тапкырлыкта һәм җитезлектә көч сынаштылар. Түбән Камада 15-нче тапкыр гаилә спартакиадасы узды. Чара мәктәпкәчә мәгариф учреждениелар арасында оештырылды. Барлыгы 9 команда катнашты. 6-сы Түбән Камадан һәм берешәр Ярчалыдан, Мамадыштан һәм Зәйдән. Быел чара Түбән Каманың 60 еллыгына багышланды. Ул хезмәт уңышлары һәм гореф-гадәтләре булган гаиләләрне берләштерде. Ярыш нәтиҗәләре буенча Түбән Каманың убойны силы командасы беренчелекне алды. Барлык катнашучыларда дипломнар, истәлекле бүләкләр алдылар, калган командалар махсус номинацияларда җиңү яулады. Әгәр сезгә яңалык ошаса, яисә күрми калсагыз, безнең тапшыру кич 11-дә һәм иртәнге сәгать 6-да кабатлап күрсәтелә. Чыгарылышлар ВКонтакте челтәрендәге Татарлайф аккаунтында урнаштырылып бара. Шулай ук Макс төркемендәге рәсми аккаунтыбызга рәхим итегез. Безнең белән бергә булыгыз. Бүгенгә менә шулар. Хәерле кичләр сезгә.